чарасы башланганчы ук Урмай артистлары Кайбыш мәдәният йортын дер селкетә. Күршеләре чакыруын бик шатланып кабул иткәннәр. Бәйрәмнәр дә, гореф-гадәтләр дә, максатлар да уртак бит. Кайбышта Тайсырның 100 еллыгын бәйрәм итүгә старт бирелгәндә, Кәрвансарай проекты белән чыгыш ясау символик мәгънәгә дә ия. Анда да мәдәни тарих тупланган. Безнең Чувашстанда туган проект, анда ул халкыбызның элекке аутентик җыр биюләренә бәйләнгән, борынгы җырларына бәйләнгән, җыр биюләренә бәйләнгән шундый зур проект, аны 20-30 елда булдырган проектны бөтен дөньяга таратабыз. Чувашстан Республикасының татар авылларында, шәһәрләрендә ул проект белән булды. Менә бүгенге көндә без җиттек Кайбышка. Безнең дуслыгыбыз, ул безнең менә гореф-гадәтләребезне саклау эшендә бик уңай бәя бирә. Мин алардан күпмедер дәрәҗәдә яңалык алып кайтам. Үземнең хезмәтемдә яңалык истим, яңа алымнар белән эшли башлыйбыз. Районда узучы барлык чараларны быел Тайсырның 100 биек җиңүнең 75 еллыгына багышлыйбыз ди район җитәкчелеге. Мондый очрашулар өлкәннәр өчен хатирә, яшьләр өчен тарих. Без бүген рәсми рәвештә районыбызда Тайсыр июшуның 100 еллыгына старт бирәбез. Кайбыш районының язмышы Тайсыр тарихында аерылгысыз. Безнең тарих авыллар, колхозлар, комсомол, партия, фаҗигале репрессия, дәһшәтле сугыш һәм сугыштан соң еллар хезмәт кешесенең эшчәнлеге тарихы бу. Район башлыгы рәсми чыгышын күңелле мизгелләр белән дә ныгытып куя. Сәхнәгә бер гасырга якын тарихны үз күзләре белән күргән чал чәчле өлкәннәрне чакыралар. Районның 90 яшьлек юбилейларына биек җиңүнең 75 еллыгы медальләре тапшырыла. Тантаналы чарада бөтен дөнья татар конгрессыннан да кунаклар катнашты. Мәгълүмати хезмәт һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә идарәсе җитәкчесе Гөлнар Шаһи Кайбыш халкына котлауларын җиткерде. Халкыбыз узган юл, бу әлбәттә Кайбыш халкы белән берлектә узылган юл. Бирдә милләттәшләребез күпләп яши, бирдә туган телдә саклана, бу ирдә гореф-гадәтләрдә саклана. Һәм безнең бөтен дөнья татар конгрессы менә шушы максатны үз алдында тотып эш итә. Тайсырның 100 еллык флагы инде Россиянең бик күп төбәкләрендә, ерак көнчыгыштан башлап Калининградка хәтлек барып җитте. Һәм менә бүген бу шушы зур чарага Кайбыш районында старт бирелде. Халкыбызны, телебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне, милләтебезне саклаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Залга җыелган халык тагын бер вакыйганың шаһиты булды. Кайбыш районы хакимияте һәм Урмай авылы поселениесе үзара дуслык, хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Документка ике җитәкче Урмай авылы башлыгы Мизахи Зәйнуллин һәм Кайбыш районы башлыгы Альберт Рәхмәтуллин кул куйды. Бәйрәм чарасының рәсми өлешен Урмайдан килгән кунакларның җыр биюләре алыштырды. Сәхнәдә мишәр һәм тамчы ансамбльләре бер-бер артлы үз чыгышларын тәкъдим итә. Халкыбызда миллилек рухы уятасыбыз килә диялар. Ел бик шундый җаваплы ел, дигәндәй, быел безнең Рәсәйдә халыклар саны ала торган ел. Шуңа күрә инде безнең төп максатыбыз менә шушы безнең Карабан мирас проекты белән, Карабан мирас программасы белән үзебезнең татарларыбызның йөрәгендә, күңелендә тагы да миллилек рухын уятып, быел шушы халык саны ала торган елны без барыбыз да татарлар булып калсак иде дигән төп максатыбыз шул. Барыбыз да татарлар булып калсак иде, татарлар булып язылсак иде. Без бит Рәсәй күләмендә икенче урында торабыз халык саны буенча. Ва менә быел да шушы икенче урыныбызны саклап калып, без бер милләт булып, бер мәдәниятне саклап, бер төп халык булып сакланып калсак иде, яшәсәк иде, алда гөрләтеп татар, без татар дип.